Хәйерле көн, қадірлі тамашачылар. Бүтін дүния татар конгрессының Башқұртстандағы уәкілдігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдәни автономиясының Ихлас балқыш тапшыруының яңа чыгарылышын сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз педагог, профессор, Россия Федерациясы югары уку мәктәбенең атказанган хезмәткәре, Башқұртстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Фәрдүнә Касым кызы Касымова. Хәйерле көн, Фәрдүнә Касымова. Хәйерле көн, Гөлшат. Менә сез Фәрдүнә Касымовна күп кенә студиялар җыелыгыз турында сөйләдегез. Әйтегез, Нур студиясе, Нур театры өчен җыелган студия турында сөйләшик әле бераз. Ой. Нур театры. Монда нигә китте инде разговор бу татар театры ачырга? Мәдәрисе бар иде инде директор мәрхүм әйбит. Аның үзенең планнары булган. Әйбит, шуны инде татар театры ачып, аны хозрасчетныйга әйләндереп, ниндидер үзенең планнары булган, үзенең теләкләре булган инде. Шуннан соң килеп алды инде самодеятельностьтан бер өч кеше алып театр создавать итә башлады. Шуннан соң миңа килде инде, менә миңа кирәк режиссер дип әйтеп. Шуннан соң мин әйтәм, Мөдәрисов. Это мәрхүм инде бик тырышты ул, прямо аның тырышуы алга итте. Шуннан Татарстанга да барды, монда да нитте йөрде. Шуннан мен әйтәм, әгәр дә создавать итәсең килсә, син студия, җыяек, алайык студия. Шуларны укытып чыгар, образованиелы белән булсыннар, высшее образование белән булсыннар, алар дип әйбит. Шуннан соң шушы ни җыйдык. И әкрен генә ни җыйып, башта бит эшләп алдылар Сайфулли ни Абелхәйер белән. Ул самодеятельностьләр белән. Шуннан мин нигә әйтмәдә Рисевка әйттем, мин әйтәм, кирәк режиссер. Вот Байрас Сибайда эшләй башлаган ни Мәскәүдә укып кайтты инде. Миндә институт бетте, аннан Мәскәүгә режиссерскийны бетте. Но үзең укыткан балаларды беләсең бит инде. Шуннан хороший режиссер Абылхайыр тоже әйбит. Но ниндидер все-таки организаторские способности булырга тиеш режиссерда. Шул театрдан китте инде ул. Театрдан киткәчтен аны мин рекомендовать итеп Туймазыга оештырдым. Туймазыда режиссер юк иде. Туймазыга китте. А Байрасны өмітіне уговаривать ете башладық енді қайтарға. Шунан соң аны ризалашты. Оның білән жидық, әр бір районға бардық. Рушат бүздәктен екі малайны алып қайттық енді. Рушат білесіз енді нинди актер қазір. Великолепно, талантливый жигит болып шықты. Мұнауды қора синяк білян келген поступатты актерская дилей. Шынан менерге айтайынды, не Байрас, бары, не дей, Фәрдүнә Касымовна, бұ бит хулиган, олмайық дей. Мен айтам, хулиганнарда күшілі артес болалалар, мен айтам, тәрбиелерсің хулиган болса. Мен айтам, от тебя зависит, давай алайық. Шы, менә бит хәзер үзе генә түгел, хатыны да, балалары да артистлар. Казанда эшләй кызы хәзер, актриса великолепная. Вот шулай итеп җыйдык, һәр бер районнан җыйып алдык. Алар килгәчтен бик зур ачыш булды ул. Рәхмәт, конечно, ни Рахимов. Әйбит, рәхмәт аңа. Бик нык кеш салды ул. Ә менә укучыларыгыз турында сөйләгәч, Мининур Сәйетова Гизатуллинның да берничә әйтер сүзе бар ахырсы. Фәрдүнә Касымовна зур шәхес. Аның кеше менә шушы Уфа Нур татар дәүләт театры булдыруда да бик зур кеш салды. Һәм инде нәрсә әйтәсем килә, Фәрдүнә Касымовна минем өчен ул безнең өчен беренчедән икенче әниебез булды. Чөнки без авылдан чыккан балаларны сәнгать юлына китерү, театр тузанын иснәргә, сәнгатьне яратырга Фәрдүнә Касымовна өйрәтте. Ул безне комшы белән кыйнаган чаклары да булды. Шулай ук итәгенә утыртып,
сүйіп, юратқаны да болды. Ол бізіне қоз бепкесі кебі қонат астына қар вақыт жиырға тұрышты. Мен бік рәхмәтлімін Фартына Касимовнаға бүгінгі күнде мен мен Аллаға шүкір өзіміздің Нұр театрында езіп, шотланып, рәхетленіп үшләуіме. Бұл Фартына Касимовнаның зұр күші. Әмінде айтасым кілі қояғына қорама Фартына Касимовнаның ұқышылары Башқұртстандағы ниндігіне театрлар ек. Мен шушы театрларда оның ұқышылары зұр-зұр үзләрі дәрежелі актрисаларға, артистларға әйләнді. Мен Фартына Касимовнаны бік хүрмәт етем, яратам. Менің бар тек тілегенім аңа исәнлік, саулық, ғайлы бәхеті. Фартына Касимовна экзамен вақытында енді бік көп сұраулар берділер де енді бізге. Мен айында экзаменіндағы берген сұрауларға мен ойнап көрсеттім, жырлап көрсеттім, бейіп көрсеттім енді. И тезгенен ендейдір етюд көрсеттірге болды енді. Мен әмен Фартына Касимовна ойлап тігі тезгені оңнап та бітмеген міндір енді, тезгені бары бір өзімше ойлап енді мәдім, оны бет болыт дейдім енді, болыт көрсетіп. Экзаменде отырған Байрасна Дымыш, Фартына Касимовна бік көп-көп-көп, Тамара Шагитовналар көп-көп журилар енді башларын бұрдылар да, шынан да болыт қорылар, мене ашанып енді. Шол теклім ашандырған мұндыр енді, үзімде ашанған мұндыр, шошы болыт енді бүгінгі күнге қатылы, әр вақыт істе келе енді, шол менім артымнан еріп келе. Мен әбет енді ұқышыларығыз арасында әйтіп өтігізше Лиан Хайердзинова, Рушат Мадарисов, Мені Нұрсәйтова, Ғизатуллин кебі күшілі артистлар Нұр театры үшін шығарғансыз? Күшілі артистлар олар, күшілі характерлар да әйбет. Мені әр вақыт әйтушілер болды, Ниясин татар театрын поддерживаешь деп әйтіп. Шынан дұрыс түгілі ол. Ол біздің республика бай болсын, культурасы бүйік болсын үшін түрлі тілді біліға тиеш театрлар. Мені Москаудан еше по 3000 театров, әйбет. Менім әлі үмітім бар еді, бүйік зұр тілегім бар үші Варский театр ашырға. Тұрыштық аны тоже ярдам. Неше театр, нинді тілдегі нәт, көп мі театр болса, шул тіклім бүйік дәрежесі республиканың культурасының. Шунан соң ол соперник түгіл. Бұл культурының бір тамыры, оларыны сақларға керек, оларыны өстірірге керек. Олар шының үшін мен татар студиясын әзірлегенше ұшы 3-4 студия шығарған едім. Академ театрына шығардым, онда ведущий актерлар болдылар. Режиссерлар болдылар, шунан Сибайға шығардым, Туймазыға шығардым, Стерлтамаққа шығардым. Шунан мен айтам, әні не айта бұлсын татар тілінде де, потому что республикада рус тілінде театр бар. Марый театры да бұлсын, бұлсын театрлар деп тұрыштым. Дүния бит ол, түрліше бұла. Шуңа көре түрлі вақыт, түрліше требованиялар бұлалар. Дүния бит ол. Сіңе ақшаған, башқа күшіге ақшамай, шынан сұң башқа фікірлер туа, башқа идеялар туа, руководителлерінің тоже. Дүния бит ол, дүния күреш. Жизін ес барба, біз барбы, нет противоположности деп. Шынан мұна артистлар енді, олайлар, әй, мене рөл бермәді, мұна тігі келсе, бұл мене рөл берір, фәлән тіген. Ну, бұла енді онды, қәлілерді бұла. Актрисалар өзі тұрында бір рөл әйбәтірәң үшіләсе, өлей, мен бүтін ролінді да ойнай алам деп әйтіп. Ну, оның тоже вақыты бұла. Мен өзімді шулай бұл. Мені, мені әр вақыт тұйылайды, мен қолам институтта үлгенші деп. Ешім, вақытым жетті, ешлер өсе башлады. Вот. Конечно, мен өзім бек үмітлейдім, нелер өзім выпускат еткен жігітлерні кетірірге, әйбет, қой бір қойсын, әйх, мен әйтем, мен әшуны. Хайбуллин, например, кетті, Булат Батырыч, бекні әйбет режиссер еді, то есть оқытушы, оны оқытушы етірге өлядым. Но Исрафилов Оренбургка урлап алып кетті аны. Онда қазір ол профессор, ұқыта, завкафедрай. Вот. Но бізде тоже. Шулай, дүния бит ол. Дүния көлесе. Әлбетте.
қоласа, әлене де бір басса. Фәрдіне ханым, әміне сіз әйттегіз, бір фикіріңіз яңғырады, ең башта, артисттан башта кіші, зур қарифтен кіші болсын дегенірек фикір әйттегіз, шылай бет. Әміне бүттін яқшы кішіден де артист ішіліп бұламы? Білесіз мі? Яқшы кішіден артист слабый рак бұларға можы дей. Но барыбыр ул кішіні сақларға керек, шынки, ана шынды кішілер кейін күңілі, благодарный, благородный кішілер труппыда бұларға дейш. Міне бар еді, допустим, дей, академ театрында бар еді актерлар Зәйтүнә Бикбулатова, усал кішілі, талантливый, әйбейт. Бар шынды юаш қына артистлар, главный рөлден ойнамайлар, әйбейт. И себя знают, скромно ведут себя, эвит. А такие актеры тоже нужны, очень, потому что олар тіптен, тамырдан, нейін, атмосфераны сақлайлар, театрның атмосферасын сақлайлар алар. Ана шул кин күңілі, изге кішілер, талант, бик талантливый болмаса да, но театрны безумно яратқан кішілер. Вот. Иң башта мен үйретем театрын яратырға. Фәрдіне Қасымовна, сіздің оқушығыз Илсияр Газетинованың сізге әйтер сөзі бар екен. Біздің құрметлі оқытушымыз Фәрдіне Қасымовна. Қатырлайбыз, 1968 жылда біз қойыбызды мектептен яңғына 10-сы класты бітіріп сыққандар, қойыбыз 7-сы класты бітіргендер, әм орабызда көптен мәктәптәрді бүтіріп, үлкенірек ештәгілерді келгейіні. Әз бізді театр бөлігінің класына ейдіғызда, өдегіз мінен тоныша башланық. Класқа келіп кіргенде, шул тіклім қияш көк елмайып келіп кіріп, біздің бар біздің да, бар оқысылардың да үрегіне бірінсі сәғаттен, бірінсі күнден орнаштығыз біздің үректәрі бізге. Фәрдіне Қасым тұрағында нәм әйтәгі келә. Ол көп мі студенттарды оқытып сығарған, ол әр бірінің екінсі әсәхі болды. Әқайы сақта әсәлерін ертерек юғалтқандардың бірінсі пландағы әсәхілі болды. Фәрдіне Қасым көңілі шул тіклім сәнғатты яратып, онда оқыған кішілерді шул тіклім сәнғатке тұғыры болырға үйретіп оқытты ол бізді. Усалдайны, қатғилайны, әммәләкін өзінің оқысылары үшін, ниндәйдер бір ситуация келіп сыққан уақытта, ол тау көк яқлап өзінің студенттарының ядмышын яқлап сығыш яғайны. Фәрдіне Қасымовнамен бір қолыла ешәгәз, яқын театрда ішләгәз, гілгіне оралашып тұрдық. Әліле, әр уақыттала оның үйінде студенттары үшін оның үйі асық. Хатта бекләп та тұрмай, туған күндерінде біз бітебізді оның үйіне ейлабыз. Бәліштер бішіріп, хүйләшіп-хүйләшіп сәйдәр сәбіз. Фәрдіне Қасымовна, бітті оқысыларығы дейсімінен рахмет әйтем. Бізді театрыбызға тұғыры үйтіп тәрбиелей алғанығы дейсім. Бір уақыттала ұнытмайым сіздің театрда мебель болып бұл ғала басып тұрығыз. Әмі ол театр, сіз театрға қызмет етегіз дегеніңіз. Түрлі рөлдер ойнайбыз. Фәрдіне Қасымовна, сіз қиялы болып театрда ішлей алмаған, сіз ойнайсақ рөлдерді ләбіз, сізге бағышлап әзірлейбіз. Бір мінгіне түгіл бүтті оқысыларғызда сізді яратабыз, сізге ұзын-ұзын ғұмыр тілейбіз. Артабанда біздің мінен оралашып ешерге Құдай насип етеніне, сізге есенлік қаулық. Фәрдіне Қасымовна, сіз 40 жылдан артық оқытқан кіші. Сіз зур педагог деген сөзінің зур қарифінен жазылатырған профессия белгіші. Міне, бүгінгі күнде мектеп оқытушыларына, бүгінгі күнде университетлар оқытушыларына әйтер сөзігіз, әйтер кеңешігіз бар ма? Оқытушыларға, міне, шын көңілімнен әйтәсім келе. Сіз
ишегезне иң башта ишегезне алда тотарга тырышыгыз. Акчаны түгел. Акча буза. Сезне генә түгел, балаларыгызны да буза. Данагыз, акчагыз балаларды яратырга тырышыгыз, укузыгызның укучыларыгызны. Яратыгыз иң башта. Профессиягызны яратсыннар. Үзләре сайлаган шушы профессияны яратсыннар. Шушы әсез аларны яратыгыз. Гафу итә белегез. Үч алмагыз үзегезнең укучыларыгыздан. Булар шундый случайлар, укытучылар. Ә, юк, бу миңәргә охшамай, бу миңәргә каршы сүз әйтте, әйбит. И шушы баланы юкка чыгарырга тырышалар. Мактай белегез. Балаларны, укучыларны мактай белергә кирәк. Аларны ярдәм итегез, күтәрешегез аларны. Фикер, дөньяны яратырга өйрәтегез. Изгелек эшләргә өйрәтегез. Менә шул минең бар теләгем. Укытучылар, яныгызны бирегез, күңелегезне бирегез балалар, укыткан балаларыгызга. Алар сезнекен әйләнсеннәр. Бар шундый укытучылар әйбит. Ә, ул юк, аңардан бер нәмә дә барып чыкмый дип әйтәләр дә әйбит. Тыңлап та тормайлар. Әйбит, ә, туктале, аңарда бит бар нәрсәдер. Дип, эзләргә тырышыгыз, табырга тырышыгыз. Ул тамыр җәйсен шушы профессияга. Изгелек эшләсен. Шул. Алтын сүзләр бу. Сезнең принциплар буенча укытучыларыгыз эшләп килсә, безнең республикабызда иң яхшы балалар булачак. Амин. Амин шулай булсын. Әлхәмдүлилләһи шөкер, барлар академ театрында. Менә бар Кузьменко бар, профсоюзда эшләй, әйбит. Күп изгелек эшләй ул. Әйе, шуннан Хөрмәт Газалиевич, шуннан менә Кайсаровны. Илсияр турында инде күп әйтергә мөмкин. Ис киткеч изге бала бит ул. Әйбит, ул бөтен үзенең коллективын сакларга тырыша. Театр безумлы ярата. Ире дә аның өчен театр яклы булып яшады. Әйдә, ну ярата бит инде, нишләйм инде, мин дә инде вынужден яратырга дип әйтеп, әйбит. Фәридә Касымовна. Әү. Уфа Нур Татар Дәүләт театрының директоры Фирзәт Фәрит улы Габидуллинның да сезгә әйтер сүзләре бар. Фәридә Касымовна турында сөйләсәң, көн дә җитми, төн дә җитми, аңа бик күп вакыт кирәк. Фәридә Касымовна ул иң беренче улы шәхес. Безнең остазыбыз, безнең укытучыбыз, күп сәнгать тәхәлләре аның кул астыннан чыккан, безнең сәнгать институтыбызда укыган, әлеге вакытта инде республикабыз һәм республикадан тыш булган йолдызларыбыз, артистларыбыз һәм җитәкчеләребез. Фәридә Касымовна иң беренче кешедә, шәкерттә дип әйтергә кирәк, шәхес итеп тәрбияли. Театрга мәхәббәт уята белә һәрбер студенттан. Безнең Уфа Нур Татар Дәүләт театрында әйтергә кирәк, 100% булмаса да, ну шул тирәгә якыная җыела аның шәкертләре. Кайсысын алсаң, нинди артистын алсаң, ул Фәридә Касымовның студентлары. Театрыбызга бик нык тәсир иткән режиссер, театрыбызны үстергән укытучы, һәм дә инде алла бирсә, аны театрыбызда без һәр вакытта күрүебезгә бик шатбыз. Һәм мине театрга ул йөри, һәм йөриячәк. Шуңа күрә аны көтеп калабыз театрда. Минем выпускникларымны алар адам булалар. Мактанчык түгелләр алар. Алар эшкә бирелләләр. Алар ярдәмчеләр. Менә Фирдәткә әйтәсем килә шул сүзне. Фирдәт бик әйбәт директор. Әйбәт директор, ул организатор хороший, Туймазы театрын күпме тотты. Менә мин, например, әйтә идем, Фирдәт, син яныкаем китмә Туймазы театрын, син шунда тудың, ул театрны тудырган сымак булдың, яңадан шундый матур итеп күтәрдең, үз театрын дип, яша шунда дип. Но адам баласы бит ул бер үзенең достижениесында гына тукталмай, аның үсәсе килә. Аның қоядыр башқа театрда әшіліп қорасы келе. Фәрдіна Касымовна, сіз неймі, яңғыра оқы сөздер болмас? Фәрдіна Касым қызы Касымова, милет анасы деп әйтсем,
татар халкының, башкорт халкының милләт анасы дип әйтсәм дә артык булмас кебек. Тамашачыларыбыз да безнең белән, минем белән риза булырлар дип ышанам. Алай, алай артык булырлар. Беләсезме, сез әйттегез, бер вакыт врач буласым килде, хирург буласым килде дип. Ә миңа калса, сез үзегезнең күңелегездә булган чисталыгыгыз белән кешеләргә күп кенә хирурглардан да булайрак күбрәк ярдәм иткәнсездер кебек. Чөнки сезнең мөнәсәбәтегез, кешеләргә булган җылылыгыгыз, менә бөтен булган интервьюларыгызны карадым бу ике көндә, әйме? Беләсезме, күп урыннарда йылы-йылы карадым. Әгәр сездә кебек кешегә мәхәббәт, кешегә хөрмәт булса, кешелек яшәячәк. Мин бик нык яратам народный театрларны. Сугыш вакытында да шул театрлар көч бирделәр халыкка. Шушында кешеләр образоваться итәләр. Әле йөрим народный театрларга, шунда минең выпускникларым безнең институтның. Шул тиклем күп шатлык китерәләр алар. Күпме театрлар. С удовольствием йөрим. Фәрдина Касымовна, инде хәзер тамашачыларыбызга да берәр теләгегезне җиткерсәгез, бик яхшы булыр иде. Театрны яратырга кирәк. Театрсыз яшәү бик авыр. Менә бездә халык театрга йөри, шуннан көч таба. Нинди генә авырлыклар булса да тормышыгызда, тотыгыз да театрга барыгыз. Менә концертлар карагыз. Әйбит, тормышыгызны шулай матурлагыз. Ә дин ул матурлык Ходай Тәгалә биргән байлык театр. Ул булды һәм гомергә вечно булачак. Булсын. Иң мөһим сүзләр шуша. Зур рәхмәт. Кадерле тамашачылар. Бүгенге кадерле шәрәфле кунагыбыз педагог профессор 40 елдан артык гомерен театр булсын, театр яшәсен. Яхшы артистлар булсыннар, яхшы режиссерлар республикабызда булсын дип жанын фида кылган Фәрдинә Касым кызы Касымова. Кадерле Фәрдинә Касым кызы, сезнең белән очрашу алдыннан бик дулкынлану кичердем. Сезнең кебек зур шәхесләр, ул меңгә берәү туа. Шуңа күрә шушы авыр сугыш елларын үтеп, шул кадәр кешеләргә карата мәхәббәт саклап калган күңелегез чиста, матур, якты күңелегез өчен сезгә зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушы меңәрләгән тамашачыны сөендереп торган артистларны укытканыгыз өчен тагын бер аерым рәхмәт әйтәсем килә. Инде сезгә тормыш юлдашыгыз белән матур гаиләгездә дәвам итеп озак еллар бергә-бергә терәк булып яшәргә язсын. Балаларыгызның игелеген, оныкларыгызның игелеген күрергә язсын дип телисем килә. Рәхмәт, рәхмәт. Кадерле дуслар, бүгенге тапшыруыбыз тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.